Муса Җәлил, төрмәдә төш. Төштә миңа нәни кызым килде, чәчләремне сыйпап тарады. Ой-һай, әти, озак йөрдең, диеп, күзләремә сыеп карады. Мин кызымны кыстым күкрәгемә, шатлыгыннан шашып, исереп. Шунда сиздем нинди көчлеген, мәхәббәт һәм сагыш хисенең. Чыгып киттек шуннан без болынга, йөзеп йөрдек чәчәк диңгезен. Нинди татлы яшәү, көчле сөю, нинди якты, иркен җир йөзе. Мин уяндым, урным шул ук төрмә, кулларымда шул ук богаулар, баш очымда шул ук кайгыларым, уяныр дип көтеп торганнар. Ах, ни күрде мине хыял белән, тик тилертеп кайтмас язларым. Ник төш кенә минем шатлыкларым, ник бетмәс өн, кайгы газабым.